Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Шәһәрдә җир асты кичү юлларын төзекләндерәләр. Эшмәкәрләр нәрсәдән курка, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Азатлык мәйданында ремонт эшләре дәвам итә. Биредә нинди үзгәрешләр булачак? Моның турында Мәргән Файрушина. Шәһәрдә куркыныч көн күреш калдыкларын ташлар өчен 40 контейнер урнаштырылачак. Чаллы халкы чүпләрен сортларга бүлеп ташлый беләме? Шәһәрдә җир асты кичү юлларын төзекләндерү дәвам итә. Исегезгә төшерәм, быел программага 5 объект кертелде. Алар Глобус, Энтузиастлар бульвары, Театральная, Домостроители һәм Хәсән Туфан тукталышларында урнашкан. Аларның барысында да диярлек сәүдәгәрләр сату итә. Әлегә ремонт эшләре 2 җир асты кичүендә генә башланды, әмма төзүчеләр сатучылар тарафыннан каршылыкка очрады. Эшмәкәрләр эшләрен югалтудан куркып, төзүчеләргә кумаучалый. Бизнес вәкилләре белән Гүзәл Габдуллина очрашты. Глобус тукталышындагы җир асты кичүендә баскычлар начар хәлдә, шәһәрдәшләр биредә абыналар, егылучылар да бар диләр. Кирәк, конечно, Глобуста да и 49-м да кирәк. Менә 30-нчы комплекс ясадылар дигәндә икенчесен дә. Кергәндә дә чыкканда да абынып йокыларга мөрне итәргә. Унда карт кешеләр дә йөри иде. Әмінә җир асты кичүенең эшки идәннәренә биредә эшләүче эшмәкәрләр акча җыелып брусчатка түшәгән. Алар косметик ремонтны да үз хисапларына үткәрергә риза. Төзекләндерүчеләр генә тимәсен. Половина подземки сносят, а половина оставляют. И поэтому люди боятся, что если здесь начнут ремонт, и половину людей просто выкинут. Люди же годами здесь нарабатывали эти точки. Тоже поэтому всем страшно. Театральная тукталышында эшләр алып барыла, төзүчеләр идәннәрне сүтә. Бер яктан җәяүләр өчен юлны япканнар, әмма эшмәкәрләр китәргә ашыкмый. Тузан һәм пычракка карамастан вакытлыча да бизнесларын туктатасылары килми. Нам ничего не обещают. Мы просим, чтобы нам какую-то гарантию дали, чтобы вернемся. Нам ничего не дают, поэтому мы стоим и уходим. Они просили на ту сторону перейти, но никакой гарантии, что мы вернемся назад, нам не дали. Мы даже согласны освободить, ремонтируйте внутри. Они не хотят, чтобы конструкции снесли вот эти вот конструкции. Энтузиастлар бульвары тукталышындагы җир асты кичүендә дә шул ук хәл. Бүген кулланучылар базары бүлеге башлыгы җир асты кичү юлларында сәүдә итү буенча мәсьәлә әлегә хәл ителә дип аңлатты. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәр башкарма комитеты начар су коелары исемлеген төзи. 2018-2020 елларда алар капиталь рәвештә төзекләндереләчәк. Кайбер участокларда ремонт быел ук башланачак. Су коеларын беренче чиратта җиңүнең 40 еллык урамында һәм автозавод проспектында төзекләндерәчәкләр. Ел саен язгы ташу вакытында Залесный, Яшьлек, Вахитов проспектларында проблемалар туа. Булар да исемлеккә кертелергә тиеш. Чаллыда су коеларын тәртиптә тотуга тендер игълан иттеләр. 30 ноктаны чистартуга 6 миллион сум акча тотачаклар. Ел азагына кадәр Гренада, 21 квартал, Мәләкәс аръягындагы һәм башка тукталышлар янындагы коелар чистартылырга тиеш. Чаллыда куркыныч көн күреш калдыкларын ташлар өчен контейнерлар урнаштыра башладылар. Бирегә тере көмешле предметлар, лампалар, батареялар ташларга мөмкин булачак. Проектны республикадан бирелгән субсидия акчасына гамәлгә ашыралар. Бер урынны урнаштыру да якынча 60 мең сумга төшә. Чаллыда әлеге контейнерларга сорау булырмы? Безнең сюжетта. 26-нчы комплекста көн күреш калдыкларын кабул итү пункты эшли. Бирегә шәһәрдәшләр макулатура, полиэтилен, төрекмешле предметлар, лампа тапшыра. Әкренләп чипләрне сортларга бүлеп ташларга өйрәнәбез ди биредә яшәүчеләр. Очень безопасно для нашей природы. Я согласна с этим. А вы сами куда выкидываете? Я сюда. Мы поблизости живем. Обязательно кирәк. Ни өчен? Экология. Чистота, порядок. Якында гына мондай контейнерлар булса, бик шат булырык. Бөтен шәһәргә кирәк ул. Шәһәрдәшләрне чүпне төрләргә бүлеп ташларга өйрәтеп була, нәтиҗә бар инде. Мисал өчен чүп җыю һәм утилләштерү белән шөгыльләнүче оешмага көн саен ярты тонна пластик шешә китерәләр. Бу якынча 15-20 мең шешә. Димәк, куркыныч көн күреш калдыкларын да тиешле урынга ташларга өйрәтеп булачак. Наша задача общими силами исключить смешивание с бытовыми отходами и чтобы они не ехали на полигон. То есть надо сегодня уменьшать объемы захоронения, приоритет отдан переработке. Это
желание и правительства, и Республики Татарстан, и Российской Федерации, принимая участие в данном мероприятии, наши жители нашего города могут своими руками внести реальный вклад в экологию нашего города, соответственно, в здоровье. Hazır cevaplı kişiler bilgilerine şüphne taşı grafikları tizile, sonra kabul etü punktlarının adresleri bilgili bulaşak. Güzel Gabdullina, Sergey Vildanov, yanılıklar. Азатлык мәйданында төзекләндерүнең беренче этабы тәмам. Шалының үзәк мәйданы план буенча 9-нчы ел ахырында яңартылачак. Тик мәгълүм булганча, биредәге эшләрне төзүчеләр шәһәр көненә өлгертергә тырыша. Азатлык мәйданы нинди булачак? Мәрьям Файрушина белә. Яңа газон белән капланган калкулыкларга яңгырлы көн булуына да карамастан су сибәләр. Эшчеләр әйтүенчә, үлән яхшы үсеп китсен өчен мул итеп су сибәргә кирәк. Бүгенге көндә биредә капиталь төзекләндерүнең беренче этабы гына тәмам. Шуңа да карамастан шәһәрдәшләр булган үзгәрешләргә бәя бирә. 70 елда килгән мен монда. Бер нәрсә дә юк әле, монда басуя. Хәзер инде менә нинди матур. Хорошо получилось, интересное решение здесь. Приятно, газон свежий, зеленый. Как с детьми можно погулять. Очень хорошо. Мәйдан 3 өлешкә бүленгән. Мэрия янында мәдәни чаралар, Тынычлык проспекты буенда төрле ярминкәләр һәм яшел зонада ял итү урыны булачак. Биредә тротуар плитәсе яңартылды. Уңайлы эскәмияләр, урыннар һәм ут баганаларын куйдылар. Гадәти булмаган җайланмалар да барлыкка килде. Төрле төстәге куплар. Проект бүлеге җитәкчесе әйтүенчә, әлеге конструкцияләрнең экраны ярдәмендә кешеләр төгәл вакыт, кино һәм төрле чара вакытларын белә алачак. Өченче ахыргы төзекләндерү этабыннан соң Азатлык мәйданы тагын да үзгәрәчәк. Здесь добавится, кроме построек, это смотровая площадка с деревянным амфитеатром, это смотровое кольцо и навес над остановкой, который будет иметь иллюминацию с 3 режимами: обычный, вечерний и новогодний. Фонтан урынында үзгәреш көтә. Монда утлы музыкаль шоу булачак. Сөембикә проспектыннан мэрияга керә торган автомобиль юлын яңартачаклар. Өстәмә машина куя торган урыннар оештырылачак. Иминлек саклау максаты белән мәйданда видеокамералар куелачак. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Алабуга дәүләт музей тыйлыгында яңа күргәзмә ачылды. Анда 13-нче халыкара арт симпозиумда катнашучыларның эшләре куелган. Арт проектның географиясе елдан-ел киңәя. Быел Алабугага Болгария, Португалия, Молдова һәм хәтта Эфиопия вәкилләре дә килде. Рәссамнар халык уеннары дигән темага картиналар яздылар. Тулырак хәбәрчебез Римма Әхмәтова. 12 илдән 43 рәссам быелгы арт симпозиумның географиясе шундый. Осталар 10 көн дәвамында Алабугада рәсем ясадылар һәм бүген үз эшләрен тамашачыга тәкъдим итәләр. Я очень рад, что Венгрия уже не первый год присутствует на этом мероприятии. Удивительно, что представители столько стран, столько регионов присутствуют. Үш балта турында Мария кеті хакасларның баш белән кайыш тартуын, суқыртәке күз бәйлеш, раштуа мәзәкләре. Бу темалар һәр кемгә таныш. Ике залда барлыгы 70 әсәр куелган. Арт проект 12 ел эшләп килә. Шул вакыт эчендә рәссамнар 1200-дән артык картина иҗат иткәннәр. Аларның барысы да Алабуга музей тыйлыгында тора һәм Россия музей фондларын тулыландыра. Эти работы не должны лежать мертвым грузом в наших фондохранилищах, а их должны видеть посетители, зрители, почитатели современного искусства, этноискусства. Шуңа күрә тиздән Алабугада заманча этносәнгать музее ачылырга тиеш. 13-нче халыкара арт симпозиумда катнашучыларның эшләреннән төзелгән күргәзмәгә килгәндә, ул 6 августка кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашуга кадәр сау булыгыз. Не пропусти! Огромная распродажа настоящих русских шуб от фабрики «Меха Вятки». Реальные скидки до 50% с 20 по 22 июля в Экспокаме. Пап, что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.